Эти мамины все. Вот это мама вышивала. Гулькин авылында яшәүче Галина Литовченко мәрхүм әнисенең кул эшләрен күз карасыдай саклый. Мендәр тышлары, ашъяулыклар, крестиклап чигелгән сөлгеләр, алар барысы да аның туган нигезендә урын алган. Хәзерге буш нигез балачак хатирәләре турында сагынып сөйлисе генә кала ди Галина ханым. Бу гаиләдә милли гореф-гадәтләргә, бәйрәмнәргә карата хөрмәт кечкенәдән тәрбияләнә. Отдельно гора у нас для Троицы было. И хорошо вот это там играли всякие игры на Троицу. Веники ломали. Ну, вот это хоровод играли особенно. Вот сейчас. И сейчас мы продолжаем. На каждую Троицу мы ходим с подружками на гору. Туган нигездә ак морҗалы мич әле дә сакланган. Кайчандыр әнисенең 5 балалы гаиләне тәмле ризыклар пешереп сыйлаган мизгелләрне Галина ханым әле дә хәтерли. Скотину держали много, печку топили, в печке варили свиньям, для скотины картошку, как бы еду варили, и для себя варили. Все, печка спасала нас. Мы голодно не выросли. Кадерле кешеләреннән калган сандыклар, тарихи савыт-сабалар да кадерле монда. Раньше мама пироги когда пекла, не через мясорубку, а тут рубала, топорчик был маленький. И мясо тут рубали все, и капусту солили. Гулькин авылының һәр йортында тарих, милли кыйммәт яши. Этот поясок у нас вообще передается из поколения в поколение по женской линии. Светлана Янькова да әти әнисеннән калган әйберләрне кадерле ядкәр итеп саклый. Чуаш милли киемнәре, чигелгән күлмәк итәкләре, сөлгеләр якты бер истәлек булып яши. Әнисенең тарихи чемоданы да алар өчен бик кадерле әйбер. Данный чемодан очень для нас дорог в том, что наша мама ездила на торф. Менә шулай телне, милләтне, гореф-гадәтләрне саклап киләчәк буынга җиткерүдә, тарих чылбырын өзмичә гасырларга тапшыруда бергә дус һәм тату булып яши бирәләр Чуваш авылы Гулькиндә. Кыва-кыва карзенсем хам булами, карлак сине ларзада юрлами, карлак сине ларзада юрлами. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.